Федераль автономиянең мондый утырышлары моңа чаклы Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Кырымда һәм башка төбәкләрдә узган иде. Ә бу юлы утырыш таулы һәм диңгезле Дагыстанда үтә. Аны уздыру өчен бу төбәкнең сайлануы очраклы түгел. Бу, Россиянең иң күп милләтле уникаль республикасы. Монда дәүләт теле дә бездәге сыман ике түгел, ә 14. Шуңа күрә, урамдагы элмә такталар барсы да бары тик рус телендә генә. Дәүләт учреждениеләрендә дә эш кәгазьләре бары тик рус телендә генә алып барыла. Шулай да мәктәпләрдә һәр милләт үз телен өйрәнә. Федераль автономия советы утырышында сүз төбәкләрдә эшне илебездәге бүгенге вәзгыятьтән чыгып оештыру, җирле автономия уставларына федераль кануннарга туры китереп үзгәрешләр кертү һәм отчет-сайлау конференцияләрен уздыру хакында барды. Илдар Гыйльметдинов балалар өчен Казанда оештырылучы җәйге лагерьга төбәкләр малай-кызларны җибәрү буенча начар эшләве хакында да әйтеп узды. Астрахань, менә Астраханьны сәбәтмисең. Беренче сменада җиде бала, икенче сменада 17 бала җибәрде. Самара менә 9, 11, Төмән җиде, Төмән менә җиде, икенче смена 13 бала. Новосибирск 10 беренче сменада, икенче сменада 13 бала. Удмуртия җиде һәм сигез, Пермь җиде һәм тугыз, Свердловск бер һәм ике, Ульян бер бала. Озак еллардан бирле федераль автономия төбәкләрдәге балалар бакчалары һәм мәктәпләр өчен татар һәм рус телләрендә меңләгән тираж белән һәртөрле дәреслекләр, методик кулланмалар чыгара. Бүгенге шартларда аларның ике телдә булуы төбәкләр өчен аеруча уңайлы. Автономия рәисе, Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов бу эшне киләчәктә дә дәвам итәргә вәгъдә итте. Ә икенче көнне Дагыстан Республикасының Халыклар дуслыгы йортында күп милләтле дәүләттә туган телне саклау һәм үстерү, милли оешмаларның бердәмлеген ныгыту, төбәкләрдә татар мәдәният үзәкләрен ачу мәсьәләләре буенча фәнни-гамәли конференция узды. Аның эшендә республика җитәкчелеге һәм Мәскәүдән милләтләр эше буенча федераль агентлык вәкилләренең катнашуы да бу чараның җитди булуы хакында сөйли. Төбәкләрдән килгән кунаклар Дагыстанның һәм Чечнәнең тарихи һәм истәлекле урыннарында да булырга өлгерделәр. Ә биредә аларны күреп, борынгы һәм заманча мәчетләрнең, тарихи биналарның матурлыгы белән хозурланып йөрерлек урыннар байтак. Алары хакында алдагы тапшыруларыбызда сөйләрбез.